Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Җәяүлеләр тиешле урында үтә алмый, машиналар полосаларны бутый, чалалар юл тамгаларын көтә. Интернет технологияләр заманы булса да, ышаныч телефоны һаман актуаль. Бүген халыкара балалар ышаныч телефоны көне. Коммуналь хезмәтләр өчен түләнә торган акчаны ничек янда калдырырга? Жилком сервис белгечләре киңәшләр бирә. Республиканың кышчылык фабрикаларында иминлек чараларын көчәйттеләр. Булайыш кышчылык комплексында кыш гриппы килеп чыгуга бәйле. Мисал өчен, чаллы бройлерда имин эпизодик вазгыятны саклап калу максатларында комплекслы профилактика чаралары үткәрелә. Бездә кыш гриппы юк дип ассызыклады предприятиенең генераль директоры. Кышчылык фабрикасына барлык җитештерү участокларында кышчылык продуктларын җитештергәндә, эшкәрткәндә һәм саклаганда иминлек таләпләренең һәм ветеринария кагыйдәләренең үтәлешен катгый тикшереп тору оештырылган. Быел юлларда тамгалар берничә көнгә соңрак барлыкка киләчәк. План буенча транссигнал хезмәткәрләре разметкаларны ясый башларга тиеш иде, әмма һава торышы аркасында бу эшкә керешмәделәр. Тынычлык проспектында юл тамгалары күренмәде диярлек, бу тәҗрибәле автомобиль йөртүчеләр өчен дә кыенлык тудыра. КБС новички ездят и как бы не определяют, как. Тем более хәзер дачный сезон башлагач, и КБС уже неләрендә чыгалар. Как подснежники дип атыйлар инде. Җәяүле юлында аклы-сарылы полосалар булмагач, автомобиль йөртүчеләр аны машина кую урыны белән дә бутый башлаган. Кайчакта җәяүлеләр юлны чыгар өчен берничә минут көтеп тора. Разметкасы булса, машиналар туктыйлар, пешеходка җәяү йөрүчегә юл бирәләр күбрәк. Болай бирмәскә дә мөмкиннәр. Юл билгеләре якын арада ясый башлыйлар. Транссигналда эшләр һава торышы аркасында тоткарланды дип аңлаттылар. Төп проспектларда термопластиканы төнлә җәяләр, моның өчен асфальт өслеге 10 градуска кадәр җылынырга тиеш. Термопластика 1 елга кадәр хезмәт итәчәк. Все зависит от конкретного участка, то есть места разворотов, поворотов и наиболее интенсивные, так скажем, где движение, они, естественно, в первую очередь страдают. А так, конечно, она держится в несколько раз дольше, чем краска. Кайбер урыннарда буяуда кулланалар. Разметкаларны Сидоровка бистәсеннән ясый башлаячаклар. Эшләрне июньдә тәмамларга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Республика юл хәрәкәте инспекциясе игътибар балалар акциясын уздыра. 15 майдан 5 июньгә кадәр инспекторлар автомобиль салонындагы балаларның махсус креслога утыруын тикшерәчәк. Юл аша чыгучы балаларга юл бирмәүчеләргә карата аеруча да игътибарлы булачак. Агымдагы елның 4 айы дәвамында Татарстанда балалар катнашында 141 юл һәлакәте теркәлгән. Аларның яше 16дан артмаган. 2 сабый вафат, 146-сы төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Инспекция машина йөртүчеләрдән игътибарлырак булуларын сорый, аеруча җәйге каникуллар вакытында. Бүген халыкара балалар ышаныч телефоны көне. Чаллыда муниципаль яшьләр ышаныч телефоны оешмасында 25 ел дәвамында шалтыратулар тынмый. Бу исә йөзләгән коткарылган гомерләр, меңләгән хәл ителгән сораулар. Бүген балалар өчен киңәш алырдай мәйданнар җитәрлек, әмма шуңа да карамастан ышаныч телефоны һаман да актуаль. Биреге әти-әниләрдә балалар да шалтырата, кемдер мәхәббәт хисләреннән алазап чигә, кемгәдер гаиләдә игътибар җитми, ә берәүләр бөтенләй социаль куркыныч хәлдә. Ата-аналар һәм балалар арасында булган мөнәсәбәтләргә кагылышлы сораулар беренче урында. Балалар ни өчендер үз-үзенә кирип китәләр һәм күңелләрендә булган серләрен ата-аналарга сөйләмиләр. Ул ата-аналарны борчый, ләкин алар балаларга андый сораулар биреп, аларның күңелләрен ача белмиләр. Белгечләр оператив хезмәтләр белән дә хезмәттәшлек итә. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге белән берлектә уртак кизү турыларда оештыралар. Шундый очракны мин инде искә килде менә бу вакытларда. Бер бала телефоннан шалтыратып әйтте, что аның апасы һәм үзе ул бер кайда укымый. Һәм без инде управление образования белән бу балаларны укырга җибәрдек и ярдәм иттек. 7 һәм 9 яшьлекләр иделәр алар.
Әлеге проблеманы тиз хәл ителәр, балаларны мәктәпләргә урнаштыралар. Соңгы вакытта әти-әниләрдән балаларның үлем төркемнәренә керүләреннән куркып шалтыратулар яшайган. Тәҗрибәле психологлар бу очракта нишләргә кирәклеген аңлата. Хәзер күбесе үзенең эшен интернетта бушата. Еш кына бу кире нәтиҗә бирә. 2 ел эчендә Чаллы прокуратурасы 161 интернет битне япкан. Алар арасында үз-үзеңә кул салуга этәрүчеләр дә булган. Белгечләр монда төркемнәрне махсус система ярдәмендә ачыклый. Данная система была запущена прокуратурой республики в 2015 году. Она полностью работает в автоматическом режиме. Ведется подготовка документов для обращения в суд, учет заблокированных интернет-страниц. В целях активации работы и обмена опытом в личных кабинетах каждого работника доступна полная статистика системы. Психиатр ышаныч телефоннан нигез салучыларның берсе Исаак Беккер интернет бер кайчанда ышаныч телефонын алмаштыра алмый дип саный. В интернете нет живого голоса ответчика. А в данном случае при такой беседе важны интонации. Вот интонации собеседника, модуляции голоса, спектр голоса, переживания, которые собеседник высказывает. Интернет такая штука довольно коварная. То есть там какое-то сообщение может начать гулять, его прочитать миллионы людей. А я не хочу, чтобы миллионы читали. Я хочу, чтобы один Вася, там, Петя, или тот специалист, который со мной говорит, его узнал. Все. Белгечләр шәһәрдәшләрнең сорауларына тәүлек дәвамында җавап бирергә әзер. Анонимлык саклана. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Украина КАМАЗга карата санкцияләрне тагы 1 елга озайтты. Россия оешмаларына карата санкцияләр исемлеген артырдылар һәм озайттылар. Исемлеккә Чаллының КАМАЗ һәм Ростех оешмасы да кергән. Беренче тапкыр КАМАЗга карата санкцияләр узган елның октябрендә кертелде. Заводның матбугат хезмәте белдерүенчә, бу икътисади яктан берничек тә тәэсир итми. Украина белән хезмәттәшлек җепләре инде 2014 елда ук өзелгән. Иртәгә Халыкара музейлар көне уңайнан шәһәрдә төнге акцияләр оештырыла. Картиналар галереясы һәм экология музее төнгә кадәр эшләячәкләр. Беренчесендә Автоград күргәзмә фестивале арт проектларын карарга була. Экология музее исә табигать һәм рәсем сәнгате дигән күргәзмә тәкъдим итә. Икесенә дә керү бушлай. Шәһәр тарихы музеенда төнге чаралар 19 май көнне булачак. Чаллы кешеләре музейларга йөриме? Аларны нинди тарихи ядкәрләр кызыксындыра икән? Музейга йөрергә ятам, Москваларга барып, специально ниләрдә барып карадым. Үзебезнең район Чаллыда әле күргәнем юк. Музейда булганнарыбыз бар. Экспонатлар, иске сугыштан кайткан әйберләр. Безнең шәһәрнең музеенда булганыбыз бар. Ике шәһәрдә булган бар музейларда, һәм юк Чаллыда. Юк, безнең барганыбыз юк. Мы бы хотели очень рады сходить туда. Мин әтибен шәһәр музейда булдым. Коммуналь хезмәтләр өчен түләнә торган акчаны янга калдырып була. Жилкомсервис идарә компаниясе белгечләре йорт өчен җаваплыларны экономияләргә өйрәтә башлаганнар. Алар үз чиратында файдалы мәгълүматны халыкка җиткерә. Үзенчәлекле программа 2нче ел эшли һәм аның уңай нәтиҗәсе бар дип белдерә Жилкомсервис вәкилләре. Йорт өчен җаваплыларга исә мондый практика бик ошый. Менә бүген инде без монда уку үткәрәбез. Безнең бүгенгечә тема бу энергияны саклау, то есть суны, җылылыкны, утны әзрәк тоту, аның юллары. Мин 8-18 эшлим, старший по дому булып, һәр эшемне башкарам, һәр эшемне җиренә җиткергәнчә эшлим. Нинди эш кушалар барсында эшлим. Нинди заявка бирсә, заявка белән дә эшлим. Барсы белән дә сантехниклар белән, дворниклар белән барсы белән дә эшлим. Иртәгә Казанга Россия төбәкләреннән 1000-нән артык имам һәм татар зыялылары җыела. Башкалада милли тормыш һәм дин исемле 8нче форум ачылачак. Анда Чаллыдан да 3 делегат бара. Дин әһелләре аерым секцияләргә бүленеп эшләячәк. Бу ислам дине һәм татар халкының милли үзенчәлеге, Болгар ислам академиясе, милли рухи фикерне торгызу үзәге, мәчет һәм татар гаиләсе, ислам дине һәм күпкырлы матбугат. Пленар утырышта Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның да катнашуы көтелә. 3 көнлек форум 20 май көнне изге Болгар җыены белән төгәлләнергә тиеш. Анда Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән 30 меңгә якын кеше килер дип фаразлана.
Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Собираешься ехать в Казань за новостройкой? Мы уже здесь. 19 и 20 мая распродажа квартир от застройщика в Казани. Цены от 1 050 000 рублей. Экспокама. Телефон в Казани 210 07 70. С 15 по 21 мая состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК «Энергетик». Мясная продукция компании «Эссен» поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах «Эссен». Твой город, твой парус, твой выбор и твой успех. Уже открыты продажи квартир в новом микрорайоне «Парус». Подробности 51 55 71 75 37 74. Собираешься ехать в Казань за новостройкой? Мы уже здесь. 19 и 20 мая распродажа квартир от застройщика в Казани. Цены от 1 050 000 рублей. Экспокама. Телефон в Казани 210 07 70.